әдәбиятта, безнең хәзерге әдәбиятта үсешенә игътибар итәргә кирәк булган ике өлкәгә багышланган әдәби тәрҗемә һәм чәчмә әсәрләр проза юнәлешенә. Бу яктан әлбәттә аны дәвам итәргә кирәк иде һәм без менә быел бар көчне куеп премияны, конкурсны дәвам итәргә карар кылдык. Монда инде танышуны әйтергә кирәк, Шәриф Камал премиясы ул бер яктан чынында безнең хәзерге әдәбиятыбызда мөһим булган бу ике юнәлешне үстерүгә багышланса, икенче яктан Шәриф Камал исемен популярлаштыруга да, аны халыкка кире кайтаруга да багышлана, чөнки Шәриф Камал музее булгач инде без әлбәттә бу үзенчәлекле шәхеснең исемен хәзерге укучыга, бигрәк тә безнең яшьләр аудиториясына кайтарга тиешбез, яңгыратырга тиешбез. Аның актуальлеген әле фәнни яктан үзебез өчен дә табарга тиешбез һәм инде яшьләргә кызык итәргә тиешбез әлбәттә. Бу безнең менә шундый максатлар булып тора. Һәм инде менә бу премия бәйгесендә без әйтелгәнчә проза һәм тәрҗемә юнәлешләрен узганы кертелгән инде, быел аны дәвам итәбез. Быел инде проза юнәлешендә бераз гына без төгәллек керттек критерийларда катнашучыларның нинди әсәрләр җибәрүендә, чөнки без беренче чиратта барыбер кече жанрда, урта жанрдагы әсәрләрне кабул итәбез. Шуңа күрә менә без билгеләп куйдык, күләме 20,000 томга кадәр хикәя, новелла һәм күләме 4,000 томга кадәр зур булмаган повесть, non-fiction жанрындагы әсәрләр кабул ителә проза юнәлешендә. Безнең инде бәйгенең эшләрне кабул итү этабы 25 декабрьгә кадәр бара. Ягъни безнең бер ай вакыт бар. Шуңа күрә без шуның өчен дә күләмнәрне бераз кыскарттык. Икенче яктан безгә инде бу кадәр эшләрне тикшерү һәм бастыру мәсьәләсе дә бар. Узган елны ул әле максат буларак куелмаган иде, быел инде без максат итеп куйдык. Кабул ителгән эшләрне, килгән эшләрне редактор белән бергә тикшереп, эшкәртеп, альманах рәвешендә бастырачакбыз. Быел без менә бу агымдагы ел тәмамланганчы 20-нче елга кабул ителгән әсәрләрне бастырып чыгарабыз. Ул безнең Шәриф Камал премиясының әдәби лабораториясы дигән аерым бер кечкенә аст проекцияларында башкарыла. Менделеевский үзәк китапханасы белән бергәлектә һәм инде аның электрон һәм кәгазь формалары була. Һәм инде алга таба без ел саен бу альманахларны бастырырга ниятлибез. Тәрҗемә әсәрләрендә, проза әсәрләрендә безнең инде ниятебез нинди чыннан да яшь язучыларны табу. Без инде узган елны кабул ителгән һәм узган елны җиңгән премия ияләрен, катнашучыларны аларның хәзерге иҗади мәйданда урыннарын күрәбез. Менә безнең белән Алина монда утыра, ул инде Шәриф Камал премиясе иясенә түгел, тагын беренче премиясе конкурсларда җиңүче булды. Безнең проза тәрҗемә юнәлешендә җиңү яулаган Азат Якупов әле 3нче курста укый, безнең 3нче курста гына укый. Ул инде әкренләп яшь галим буларак та формалашып килә. Аның Телеграмда мәсәлән үзенең зур каналы бар. Ул инде анда Фатих Кәрими ның мирасын таныту белән шөгыльләнә. Беркем бу эшкә алынмады соңгы елларда. Менә ул студент буларак шуны эшли һәм без аны шушы премиясыларында күреп алуыбыз белән горурланабыз. Һәм инде алга таба да шундый ук тырыш, булдыклы яшьләрне табаларбыз дип ышанып калабыз әлбәттә. Һәм инде безнең чыннан да яшь категориясе шак кына үзгәртелде. Узган елны 12 яшьтән алынган иде безнең. Без инде шак кына үзгәртеп яшьләр турындагы законга туры китердек бер өлешен. 14 яшьтән башлыйбыз 30 яшькә кадәр. Бу әлбәттә проблемалырак мәсьәлә, чөнки безнең ике премия, ике гран-при проза һәм тәрҗемәдә һәм инде без анда яшь категориясына бүленебез. Балалар да, студентлар да, яшь язучылар да барысы бергә сынаша. Әмма безнең өчен инде моның мантыйгы бар, чөнки сәләтле булган кеше, әдәби мәйданга килә торган кеше, ул барыбер күренә, беленә. Узган елны менә шулай ук ул күренә иде. Мәктәп укучылары арасында бик сәләтле, өметле катнашучылар бар. Студентлар арасында, өлкәннәр арасында аларны чагыштыру әдәбилек ягыннан, тәрҗемә сәләте ягыннан ул мөмкин эш дип саныйбыз. Безнең инде премияның төп оештыручысы буларак быел шулай әлбәттә безнең Татар китабы кала. Татар китабы йорты ул Милли музейның филиалы. Шуңа күрә безнең быелгы нигезләмә Милли музей тарафыннан
расланды, әмма безнең даими партнерыбыз һәм төп менә бу премияның нигез дип әйтгәндә ул мәдәният министрлыгы булып кала. Мәдәният министрлыгыннан тыш без әлбәттә башка оешмалар белән хезмәттәшлек итәбез һәм инде безнең хезмәттәшләрнең исемлеген күрергә мөмкин безнең оргкомитетта, оештыру комитетында, чөнки безнең оештыру комитетының рәис урынбасары Разил Исмәгыйлевич Вәлиев ни өчен ул икәнлеге аңлашыладыр. Безнең тар китабы йорты барлыкка килүдә аның сүзе айрым бер мөһим урын алып тора иде заманында һәм инде ул безнең йортның даими киңәшчеләренең партнерларының берсе һәм бу премияның да узган елда оештыру комитетында төп кешеләрнең берсе иде, быел да шушы рольдә кала. Һәм инде безнең оештыру комитетына, димәк, жюри составына да керә журналистлар, безнең әдәбият белгечләре, язучылар, тулы исемлекне укып тормыйм, әмма шактый шундый абруйлы состав һәм инде без алар тарафыннан иҗатчыларга объектив бәя бирелер дип ышанып калабыз. Инде әйтелгәнчә 25 декабрьгә кадәр безнең кабул ителә эшләр. Параллель рәвештә без декабрь аенда ук башлыйбыз әдәби лабораторияны, дәресләр циклы булачак. Ул цикл безнең гыйнвар аенда дәвам итәчәк. Гыйнвар ае дәвамында безнең жюри составы эшләрен тикшерәчәк. Катнашчылар белән шулай ук инде аларның эшләре нигезендә эш алып барылачак. Һәм инде җиңүчеләрне игълан итү безнең февраль аенда планлаштырылган. Февраль ае билгеле булганча Шәйеф Камалның туган ае. Без аны туган ае дип әйтәбез, чөнки аның документтагы төгәл туган көнен ачыклау безнең һаман да бара торган бер фәнни процесс, төрле чаклары төрлечә язылган. Без инде февраль аенда Шәйеф Камалга багышланган бик күп чаралар үткәрәчәкбез. Шулар барышында премия ияләрен дә сезгә игълан итәчәкбез февраль аенда алып бирсәм. Премия күләме турында да әйтеп узсагыз иде. Әйе, премияның күләме безнең узган елдагыча 2 премия 50,000 сум. 50,000 сум. Бу безнең турыдан-туры дәүләт тарафыннан финансланмый торган быел аның чыганагы, ләкин бәясе үзгәрмәде, күләме үзгәрмәде, 50,000 сум 2 гран-при иясенә. Инде безнең башка катнашчыларга, җиңүчеләргә тапшырылачак кыйммәтле бүләкләр, партнерлардан бүләкләр, әмма бу нәкъ менә премия, бу теге конкурс кына түгел бит инде. Безгә грамота тарату дигән бер максат юк андый. Сәләтле, булдыклы әдәбиятка килә алырдай, тәрҗемә юнәлешенә килә алырдай, чит телләргә, безнең әдәбиятны чит телләргә тәрҗемә итү юнәлешенә килә алырдай кешеләрне ачыклау, яшьләрне ачыклау, шуңа күрә 50,000 сум 2 премия бирелә. Аның инде символик өлеше бар. Безнең премия лауреатлары Шәриф Камалның квартирында, аның өстәле янына килеп, аның каләме белән үзләренең язуларын кылдырачаклар. Безнең ул шундый бер ритуал рәвешендә, церемония рәвешендә кертелде узган елны, ул дәвам итәчәк традиция буларак. Шәриф Камалның өстәленә миңа да кагаларга ярамый, ләкин менә бу 2 премия иясе анда утырып, аның янына утырып эшләп, үзләренең эзләрен калдыра алачаклар. Заманында Сәйдәшләр, Җәлилләр безнең 30нчы еллардагы бөтен әдәбият дәреслеге булган фатирда, бүлмәдә аларның да эзләре, истәлеге калачак. Без инде менә әдәби тәрҗемәгә аеруча игътибар бирәбез, чөнки безнең монда татар теленә тәрҗемә түгел, татар әдәбиятын беренче Шәйеф Камалның, менә без быел тәкъдим иттек Шәйеф Камалның Суба хикәясен тәрҗемә итәргә, бу хикәяне чит телләргә тәрҗемә итәргә тәкъдим итәбез. Безнең максат инде безнең менә быел күрдек, әдәби тәрҗемә белән шөгыльләнүчеләрне укытырга теләүчеләр бар Мәскәүдә, әмма укырга теләүчеләр юк. Димәк, яшьләр арасында, мәктәп укучылар арасында һөнәри ориентация дигән әйберне алып бара кирәк. Нәкъ менә тәрҗемәчелек буенча без менә шуны кызыксына алырдай яшьләрне барлап куярга, һич югы барлап куярга дигән ният белән эшлибез бу эшне. Рәхмәт, Илмира ханым, алайса сүзне сезгә тапшырабыз. Кайсы телләргә тәрҗемә турында сүз бара һәм былтыр нинди әсәр сайланган иде һәм быел кайсы әсәрне тәрҗемә итәчәкләр яшьләр? Хәерле көн. Әйе, без менә 2нче ел инде былтыр бер никадәр тәҗрибә туплап, быел инде тәҗрибәле буларак Казан Федераль университетының Халыкара мөнәсәбәтләр институты галимәләре, укытучылары, я чит телләр укытучылары һәм чит телләрдән тәрҗемә укытучылары буларак бу премиядә, бу конкурста катнашабыз һәм ул безнең өчен бер яктан абруйлы, җаваплы эш булса, икенче яктан безнең өчен зур бер сынауда, чөнки әдәби тәрҗемәләрне уку әле ул ниндидер бер иҗат эшен уку зур бер җаваплылыкта безнең өстә. Шуңа күрә без бер яктан сөенеп кабул иттек бу хәбәрне, икенче яктан инде кабат бу сынауны үтәргә
хәл туплыйбыз, көч җыябыз дип әйтик. Әйе, былтыр без Шәриф Камалның Буранда дигән әсәрен укыган идек, тәрҗемәләрен укылган идек. Былтыр 5 телгә тәрҗемәләр килгән иде. Рус теленә тәрҗемә бар, инглиз теленә, алман теленә, төрек теленә. Быел инде без менә шартнамә нигезендә 3 тел итеп билгеләдек. Инглиз телендә, алман телендә һәм төрек телендә дип. Ләкин менә әле пресс-конференция башланыр алдыннан да Айдар әфәнде белән дә сөйләштек. Әгәр дә башка телдә дә тәрҗемәләр килсә, без мөмкин кадәр үзебезнең кадрлар булган кадәр бу тәрҗемәләрне дә укырга алынабыз. Һәм инде бу 3 тел белән генә шикләнмичә башка телдә килгән тәрҗемәләрне дә укып, сынап, аларга бал бирергә тырышырбыз. Әгәр дә инде быелгы тәрҗемәгә килсәк, без критерийлардан бер үк тайпылмыйбыз. Һәм әдәби әсәрнең тәрҗемә ителүе, телне белү, монда инде телнең бизәкләрен тапшыра белү, барлык элементларны да менә ничек тәрҗемә итә алган, аларны карыйбыз һәм барлык телләрдә дә бер үк критерийлар кертелә. Һәм бөтен әсәрләрне укыган вакытта безнең жюри әгъзалары кимендә 2 телне укыйлар. Әйтик, рус телендә килгән тәрҗемәләр булса, рус теле, инглиз теле белгечләре укый, алман телендә килгән әсәрләр булса, бер тел чыганагыннан гына түгел, 2 чит тел чыганагыннан карап тикшерәбез. Бу инде объективлекне көчәйтер дип уйлыйбыз һәм шулай ук тәрҗемәләрне бер кеше генә укып шикләнмибез. Кимендә 3 кешедән торган комиссия дип әйтик инде без, команда бу эшләрне укып тикшереп чыгачак һәм бары тик тел белгечләре генә түгел, безнең тәрҗемәчеләр арасында әдәбият белгечләре дә бар. Моның белән дә без горурланабыз. Шуңа күрә менә бу әсәрләрне укыган вакытта инде төрле яктан тәрҗемәләрнең оригиналына туры килүе, тел үзенчәлекләреннән тайпылмавы, эчтәлек, бизәк үзенчәлекләреннән тайпылмавында карап чыгарга тырышачакбыз. Һәм инде былтыр да без моны эшләдек, быел да шулай эшләп чыгарбыз дип өметләнәбез. Инде комиссияга килгәндә, жюри әгъзаларына килгәндә әйтүемчә, Казан Федераль университетының Халыкара мөнәсәбәтләр институты да 2 югары мәктәп, беренче санның Халыкара мөнәсәбәтләр һәм көнчыгышны өйрәнү югары мәктәбе белгечләре, һәм икенчесе инде булар күбрәк көнбатыш телләре, алман, инглиз телләрен тикшерүчеләр, безнең чит телләр һәм тәрҗемә бүлеге галимәләре тикшерәчәк бу эшләрне. Барлыгы жюри составында ничә кеше тәрҗемә юнәлеше буенча? Әлегә безнең 3 тел дип билгеләнгән иде. 3 телдә 3 кеше, 9 кеше билгеләнгән безнең составта. Җитәкчелектә безнең Светлана Славовна Тахтарова, ул филология фәннәре докторы, профессор. Шулай ук безнең институтта эшли. Әгәр дә инде әйтик, көтелмәгән башка телләрдә булса, без ашыгыч рәвештә тагын жюри туплап, бу телләрдә дә кимендә 3 жюри әгъзасы туплаячакбыз һәрбер телгә. Рәхмәт. Алина, сүзне хәзер сиңа бирик. Син бит инде чынында бик күп әдәби бәйгеләрдә катнашып җиңү яулаган кеше. Менә быел катнашучы яшьләргә гран-при, ягъни гран-при алар өчен нинди лайфхак тәкъдим итәсең? Лайфхаклар бар микән соң язганда, белмим, һәркемнең үз юлы бит, һәркемнең үз язу методы, һәркемнең үз иҗади дөньясы. Гомумән кешене язарга өйрәтеп, ничектер киңәш биреп булмыйдыр ул. Мин яшь иҗатчыларга бары бер генә бер киңәш итәрдем. Ничек хис итәләр менә әдәбият дөньясын, шулай язсыннар. Һәм әгәр дә алар чынлап та бу дөньяда кайныйлар икән, алар әдәбиятка гашыйк икән, бу аларның бары бер әсәрләрендә күренәчәк һәм жюри әгъзалары моны күреп алачак. Чөнки Шәриф Камал премиясе ул чынлап та дәрәҗәле һәм моны күрү өчен бары тик мәсәлән жюри әгъзалары исемлегенә күз салу да җитә. Шундый олы язучылар, дәрәҗәле язучылар әсәрләргә бәя бирә һәм монда ничек дип әйтим, ялгышлык булырга мөмкин түгелдер һәм чынлап иҗат иткән укучыларны әлбәттә күреп алачаклар. Үзең бүгенге яшь язучылардан башка коллегаларыңнан аерым яратып кемнәрне укыйсың һәм кемнәрне тәкъдим итәр идең? Яшь язучыларданмы? Чордашларыңнан. Прозада дип әйтсәк, Лейсан Абдрахманова, Зилә Абдрахманованы әйтер идем. Үземнең яшьтәшләремнән. Гомумән хәзер бит ул яшь прозаиклар бик үк күп түгел. Шигърияттә ул менә мин аерып әйтә алам бер 5-6 кешенә, менә прозада. Әйдә алайса әдәбиятны да санап уз. Гомумән әдәбиятнымы? Әйе.
шигъриятны да кертеп үземнең яшьтәшләремнән әйткәндә, мәсәлән, Лилия Низамова, Миләүшә Гафурова, Сәрбиназ Шәйхулова, Энҗе Хөсәенова һәм башкалар. Менә булар шигъриятта актив иҗат итүче минем яшьтәшләрем. Прозага килгәндә мин алай аерып әйтергә иҗатчыларны нишләптер белмим. Аңлашылды. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле коллегалар. Әйдәгез сезнең сорауларга күчик. Татар-информ. Гадел Әхмәтҗанов, Татар-информ. Жюри составына конкрет кешеләрне әйтеп китә аласызмы, кемнәр булачак? Әйе, әлбәттә. Безнең жюри составында язучылар арасында, проза арасында Разил Авайбалиев, прозаик буларак та безнең катнашамында Ландыш Абударова, Рөстәм Галиуллин, Галимҗан Гыйльман, Набира Пагыймәтдинова, Дания Заһидуллина әдәбият белгече буларак, Рукаев Зәйдулла әлбәттә, Марат Кабиров, тәрҗемә юнәлешендә безнең кушыла Алия Кәримова, Ленар Шәйх һәм Луиза Янсуар премияның авторы була, уят табучысы буларак без шулай жюри составына керде. Оештыру комитеты составында бар. Бу безнең әлеге шәхесләр прозаикларны бәяләячәк. Инде тәрҗемә юнәлешендә шунда безнең Светлана Тахтарова бар, Эльмира апа бар. Без әле тагын әйтелгәнчә чакырачакбыз кешеләрне, белгечләрне нәкъ менә телләр буенча. Безнең менә тәрҗемәчеләрдән тагын әйткәнчә Алия Кәримова бар. Ул инде тәрҗемә юнәлешендә Язучылар берлегеннән бер вәкил булып тора дисәк тә буладыр. Менә Эльмира ханым әйтеп китте, без яшьләр арасында матур итеп язучыларны эзлибез дип әйтәм, ләкин менә бу язучыларның үзләренә нинди файда була? Ул бит илем алыр өчен килмәгән дә яшьләр. Алар бит үзләренең киләчәген турында кайгыртып килә. Алар менә мәсәлән узган елгы җиңүче безнең Алина Бәрәкаяшка урнаша алдымы? Үз белгечлеге буенча. Һәм башка җиңүче. Мин башына җавапны шырсыз итегез. Алина студент беренче рәттә, Азат шулай безнең әле студентлар, әмма Азат безнең тәрҗемәче буларак эшли. Фриланс рәвешендә бик күп җирләрдә һәм аның тәрҗемәләрен безнең бүлегебезчә җитәкчелеге, беренче рәттә мәсәлән Хозур нәшрияты бик югары бәяле дип әйтә алабыз. Алина безнең инде быел күп тапкыр исеме яңгырады, нәкъ менә әдәби бәйгеләрдә яшь шагыйрә буларак һәм инде прозада да уңышлары бар. Аларның уйлактан аларның киләчәге бар дип әйтергә буладыр инде. Әгәр дә рөхсәт итсәгез, минем дә өстәп китәсем килә. Менә бу юнәлештә чыннан да безнең бит әле былтыр катнашучылар арасында мәктәп балалары һәм студентлар иде. Һәм менә без алдагы көннәрдә лентәләрне тотар өчен ул студентларның кайсы берсен берләштердек, барладык. Һәм менә алар арасында Алия Габиева дигән кыз да бар иде. Ул премия алмады, ләкин мин ул кыз белән аннары да элемтәгә кердем. Ул әле бездә университетта да укый. Ул Алия, мин әйтәм, менә үзең ничек дип танысың? Чөнки әле ул башта кереп киткәндә бик теге шикләнеп кенә кереп киткән иде бу конкурска. Хәзер Эльмира апа ди, мин ди өстәмә ди икенче белем алам ди укыган вакытта. Ул да тәрҗемәчелек ди. Мин ди шушы юнәлештә үземне үстерәмен дип уйлыйм ди. Бу беләсезме, бит әле балалар, катнашучылар, яшьләр әле үзләрен сынап кына карыйлар. Чыннан да кайсы берсе төшеп кала. Чыннан да теге әзер булмаган, өлгер бетмәгән тәрҗемәчеләр дә бар иде бу конкурста. Юк дип әйтмим. Ләкин менә иң яхшы эшләр арасында чыннан да үзләрен мин бу эшне дә башкара алам икән, бу эш белән дә дәвам итә алам икән тормыш юлымны дигән кешеләр дә булды. Һәм инде мин уйлыйм, язучылар арасында да язырга ыялып, үз әсәрләрен танытырга ыялган яшьләр менә шундый конкурслар аркылы үзләренең сәләтләрен күрсәтеп, ниндидер бер билгеләмә алып, икенче бер баскычка басып, үзләренең яңа перспективларын, офыкларын ачып җибәрәләр. Һәм бәлки бу юнәлештән, бу премияның, бу конкурсның әһәмияте бөтенләй икенче башка бер әһәмияткә иядер. Бик зур рәхмәт. Аннан соң Айдар әфәнде, сезгә сорау. Әйтегез, Шәриф Камал өстәл артына утырып эшли алачак дип. Алар нәрсә эшләячәк ул өстәлдә? Әсәрләрен язачакмы, имзаларын куячакмы, автограф биреп калдырачакмы? Нишләр аларында? Ул церемония, аларында имзаларын калдыралар. Әйткәнчә, Шәриф абыйның рухияты шундый, Шәриф Камал рухияты шундый. Ул бит инде исән чагында бик күп яшь авторларга канат куйган кеше һәм 30-нчы еллар ахырына ул инде безнең әдәбиятта иң өлкән язучы буларак аксакал язучы булган.
һәм без нәкъ менә аның тормышының эшчәнлеген шушы аспектын церемония аша күрсәтәбез. Безнең менә җиңүчеләр аның өстәл артында калдыралар имзаларын мәңгелеккә. Менә шул рәвешле Шәриф абыйның үлеменә киләсе ел 80 ел тула. 42 елның 22 декабрендә вафат булган. Менә 80 елдан соң да аның нәкъ менә шушы канат кую, юл ачу дигән менә шушы аның эшчәнлегенең тормышының аспекты дәвам итә. Һәм инде анда Дәрдмәнд тарафыннан Шәриф Камалга бүләк ителгән каләм белән язу күзәтелә. Узган аша эшләгәннәр иде. Монда әле Дәрдмәнд Шәриф Камалга бүләк иткән аңа илһам бирер өчен, аны илһамландырыр өчен, аңа юнәлеш бирер өчен һәм менә хәзер ул каләм белән безнең яшь авторлар яза. Әйткәнемчә, безнең музейда үз аңындагы бер кеше дә улай бирләргә болай гына кагылмый. Әйткәнемчә, ул безнең менә церемония буларак елга 2 генә кеше аларга кагылалар, эшли алар белән. Аннан соң пресс-релизда әйтелгән, декабрь ае дәвамында әдәби лабораторияда үтәчәк. Бу инде дөрес аңласам, гаризалар, әсәрләр туплау белән параллель рәвештә барачак. Нәрсәдән гыйбарәт бу лаборатория, ниләр булачак? Шуның турында сөйләп китсәгезче. Ел безнең декабрьдә башлана, ул эшен дәвам итәчәк февраль аенда да. Гыйнвар аенда дәвам итәчәк февраль хәтлек. Аның кысаларында без инде гыйнвар аенда бүләкләү тантанасына кадәр нәкъ менә катнашкан, гаризаларын җибәргән кешеләр белән эшләячәкбез елны 2нче елга чыккач. Инде декабрь аенда эшне башлыйбыз гомуми лекциялар белән, гомуми безнең Zoom дәресләр белән, онлайн платформада дәресләр белән, тәрҗемә юнәлешендә безнең булачак шундый кереш күнекмәләрне үстерү дәресләре һәм әдәбият өлкәсендә безнең менә узган елны шулай безнең андый форматта эш башланган иде. Без аны дәвам итәбез. Әдәбият өлкәсендә безнең жюри составында булган әдипләрнең Zoom'дагы дәресләре көтелә. Бу инде безнең декабрь аендагысы ачык булачак. Анда безнең теркәлгән һәркем катнаша ала. Инде гыйнварда без эшләрне тикшерү рәвешендә оештырачакбыз, конкрет катнашучыларга киңәшләр бирү рәвешендә эшләячәкбез. Ягъни бу премия булгач, тегешеннән да 2 кешегә 50 мең сум акча бирү генә түгел, аның максаты әлбәттә үстерү, күнекмәләрне арттыру, аларга мөмкинлек бирү үсәргә, хаталар өстендә эшләргә. Без ул мөмкинлекне тудырабыз. Җиңүчеләрнең әсәрләре альманах итеп тупланачак дидек, әйме? Ялгышмасам, бу бит узган елда да булган. Димәк, быел да шундый китап бастыру узулында тотылаймы? Юк, узган елны альманах чыкмады. Безнең менә быел чыгачак альманах. Сез вәгъдә иткән булгансыз узган елны. Менә шул Менә узган елны вәгъдә иткәннәр. Татар китабы йорты вакытта Луиза Паенсуар әлеге бәйгедә иҗатчыларның әдәбиятка яңалык алып килү исәпкә алынганын әйтеп, альманах итеп тупланачагын вәгъдә иткән булган. Димәк, бу вәгъдә үтәлмичә калганымы? Юк, менә шул альманах, ул бит инде җиңүчеләр игълан ителде, бүләкләр тапшырылды 21 елның гыйнвар ахырында, менә быел. Альманах шуңа күрә быел дөнья күрә. Сөтен беләс, теге Татарстан Җумһуриятендә бюджет системасын Бу ел башында җиңгән, хәзер аңлашылды. Инде быелгы җиңүчеләр 21 ел өчен җиңүчеләр чыгачак киләсе елның башында ала бирсә. Вәгъдәләр үтәргә тырышабыз йортта. Тагын сораулар, рәхмәт. Шәриф Камалның әсәрләрен сайлап алуда нинди критерийләрдән файдаланасыз? Тәрҗемәгә тәкъдим ителгән вакытта. Быелгысында нинди? Шәриф Камал бит инде бер уйлаганда кызыл коммунист бит инде ул. Хәзерге чорга туры килгән әсәрләре. Шәриф абыйның безнең тәрҗемәчеләр башкарып чыга торган хезмәтләре ул бит инде әлбәттә без тәрҗемәчеләргә бирмибез повестларны, романнарны, без акчаракларны бирмибез тәрҗемәчеләргә. Без бирәбез кыска хикәяләрне. Һәм аның кыска хикәяләренең күпчелеге язылган җителгән революциягә кадәр. Һәм без шуңа игътибар иттек, бердән кыска туры инде, димәк революциягә кадәрге өлеше. Аның революциягә кадәрге иҗатында кызыллык ул кадәр гел күренеп тормый. Без сөйләп алдык Сукбай исемле хикәяне. Аны сөйләгәндә Сукбай дигән хикәясе бар аның. Ул хикәяне без аны җибәрдек, менә нигезләмәдә катнашучыларга җибәрдек.
текстын. Менә аны мәсәлән текстына игътибар итсәк, анда бер кызыгай бер күренә. 52-нче елда чыккан сөйләм әсәрләр җыентыгына беренче томга кергән ул. Анда текстта ахырдарак ике җөмлә бар. Ул анда Сукбай булган менә шушы персонажның, геройның, Галинең ни өчен Сукбай булуын аңлата. Анда сүз бара ул заводта бунтта катнашкан да мастерны кыйнамакчы булган, шуңа күрә киткән төрмәгә һәм башкалар дип. Башка җыентыкларда ул текст юк. Башка җыентыкларда аның үзенең гаебе турында сүз бара. Менә ул эши биргән һәм башкалар. Менә аның кызыллыгы мәсәлән, ул текстта бер җирдә бар, бер басмада бар, башка басмада юк. Без аның оригинал булган басмасын алдык, кызылы булмаган басмасын алдык. Менә анда ул теге заводта мастер белән сугыш турында өлеше юк мәсәлән. Кызыллыкка без ул кадәр игътибар итмибез. Шәриф Камалның кызыллыгы аның социализм жанрында иҗат итүе ул аерым бер мәсьәлә. Әйткәнчә, ул безнең өчен бер фәнни изләнүләрнең дә бер юнәлеше, ул мирас белән нәрсә эшләргә дигән сорау инде. Но без текстта артык борынгы сүзләр булмаган. Текст кирәк безгә беренчедән, тәрҗемәчеләргә бик катлаулы лингвистик һәм тарихи изләнүләр алып барырга кирәк булмаган текстларны сөйлибез. Андый текст белән эшләү үзе бер кызыгай бер инде ул. Син үзең теге күп ашар яшыйсың. Әмма безнең монда аудитория чакына башкарак, яшьләр, балалар һәм студентлар дип әйтгәндә, шуңа күрә без андый сүзләр белән, андый авырлыклар белән катлауландырылмаган текстны сөйләргә булдык. Сукбай шундыйрак текст. Мин аны бик җиңел текст димәс идем. Әмма тәрҗемәдә менә критерийлары күренгәнчә, анда бит инде Шәриф Камалның кулланган сурәтләү алымнарын тапшырырга кирәк башка телдә. Узган елгы тәрҗемәдә ул шактый катлаулы иде. Менә анда Курай тавышы дигән хикәя дә бар иде. Ул аны тәрҗемә итү шулкадәр катлаулы бер, чөнки анда шулкадәр катлаулы менә телнең лингвокультурологик аспектлары анда бик нык чагылыш таба ул хикәяләрдә. Ну, булдырып чыгардылар инде узган елны, быел да булдырып чыгарлар дип ышанып калабыз. Менә тәрҗемә иткән әсәрләрне халыкка тарату буенча нидер иностранный литератураны башка илләрдә тарату мөмкинлеге юкмы ничектер? Без ул хакта узган елны да уйланган идек. Ул инде тәрҗемә ителгәч, инде бастырырга тиеш. Ятып кына торат тиешле, халыкка җитәр. Менә беренче ул альманахка керә, инде ул тәрҗемәне үрнәге буларак керә. Инде без менә быел максат куябыз. 21 ел дәвамында менә быел катнашкан әсәрләрнең тәрҗемәдә җиңү яулаган әсәрләрне безнең Дружба народов журналы бар, рус телендә тәрҗемәсе булса, шунда бастыру юнәлешен карарга инде. Ну, без үзебез телибез, Таркита бертендә хәзер шундай бер эшне башларга, аны әле кышкыртып булмыйдыр инде. Без чит тел оешмалары белән аралаша башлыйбыз. Безнең Гарри Поттер юнәлешендә эшләгәндә андый тәҗрибә бар иде, аралашу тәҗрибәсе. Без аны дәвам итеп, бәлки берәр хикәяне булса да бастыра алырбыз. Шәриф Камалның тәрҗемә бер хикәясе булса бастыра алырбыз дигән үмитебез бар инде. Мин вәгъдә итмим аны. Киләсе елгы пресс-конференция өчен әйтеп куям, вәгъдә итмим аны. Әмма эшләргә тырышачакбыз, эзләнәчәкбез дип вәгъдә итә алам анысын. Ниятебез бар, әлбәттә, бастыра кирәк. Әсәрләрен төрле конкурста тәкъдим итмиләрме? Ничек сез аны Юк, безнең шарт буларак куелган, башка җирдә бастырылмаган, катнашмаган әсәр булуы. Әлбәттә, без анда мониторинг үткәреп тора алмыйбыз, әмма безнең битендә шунысы бар. Безнең бу жюри составы да булган кешеләр, алар башка конкурсларда жюри составында булалар, инде танышмаган әсәрне танып алу авыр түгел. Ләкин безнең андый мониторинг куелмаган, антиплагиат аша үткәрелми, әлбәттә. Без катнашучыларның намусына, тәрбиялегенә ышанабыз. Sizin konkursun ütkärde Menделеевский китапханасы, onun ролі нинде конкурста үткәрде? Шәриф Камалның Татарстанда булган локациялары күп түгел. Безнең йорттан башка дип әйтгәндә, ләкин менә Татарстанда ул заманында Бандюк районында булган, Бандюкта булган, беренче янда эшләгән. Шуңа без менә аның мирасын барлау кысаларында җәлеп иттек Менделеевский районын. Алар да без үткәрәчәкбез Менделеевск шәһәрендә, анда китапхана системасында, музейда аерым чараларны. Турдан-туры премияда алар катнашмыйлар. Тагын сораулар бар иде. Әйтегез. Ялкын журналы узган елгы катнашучылар саны күпме һәм Алинәсян сорау Шәриф Камал премиясыннан кала, тагын нинди язучылар, шагыйрьләр исемендәге бәйгеләрдә катнашканың бар? Рәхмәт. Безнең узган елгы катнашучылар барысы безнең 40-ка якын кеше бар иде кимендә. Шулаймы, Айгөл? Хәерле көннәр. Узган ел проза юнәлешендә 18 автор катнашты, тәрҗемәчеләр 23 кеше иде. Тәрҗемәчеләр күбрәк тә булган, тәрҗемәчеләр
быел инде тагын да күбрәк булачак, чөнки без барлык мәгариф оешмалары белән быел эшлибез. Башка ведомстволарның да ярдәменә таянабыз инде мәгълүматны җибәрүдә. Без инде ел дәвамында Шәриф Камал премиясе турында хәбәрен дә әйтеп бардык. Шуңа күрә безнең белән оешма белән эшләүче мәктәпләр дә бар. Быел күбрәк булачак. Мин әдәби бәйгеләрдә инде мәктәп вакытыннан ук катнаша идем. 11-нче сыйныфта Илһам Бөтенрәсәй яшь язучылар бәйгесендә һәм Глаголица халыкара әдәби балалар премиясендә гран-при алдым. Шулай ук университетка укырга кергәч Иделем Акчарлагы яшь язучылар бәйгесендә гран-при алдым. Хәзерге вакытта миңа менә шушы бәйгеләр инде әдәбият дөньясында үз сүземне әйтергә мөмкинлек бирде һәм шуңа күрә мин бу өлкәдә үсәргә тырышам. Хәзерге вакытта Казан утлары журналында эшлим. Юк, мин Актаныш районыннан. Тагын бер сорау, Айдар әфәнде, сезгә менә әйтеп киттегез, быел менә бу 50 мең күләмендәге грант акчалары алар дәүләт тарафыннан түгел дип аңладым мин, дәүләт ярдәме юк дип аңладым. Мәдәният министрлыгы үткәрә торган бәйге дәүләт тарафыннан ничек хупланмый ала ул? Ул дәүләт тарафыннан хуплана һәм без ничек әйтим, без мәдәният министрлыгына буйсына торган оешма буларак, әлбәттә, бернинди дә конкурсны, чараны мәдәният министрлыгын килештермичә үткәрә алмыйбыз. Ләкин аның финанслау чыганагы менә министерстводан турыдан-туры Татар китабы йортына күчәтен акча аша түгел. Әмма ул дәүләт акчасы, әлбәттә. Минем кесәдә акча түгел, яки башка кешенең акчасы түгел. Әмма формаль яктан караганда, әгәр дә сөйләшсәк, менә юриспруденция күзлегеннән ул турыдан-туры дәүләт тарафыннан милли музейга яки Татар китабы йортына субсидия буларак күчерелгән акча түгел. Получается, дәүләт тарафыннан бирелгән акча, ләкин дәүләт тарафыннан күченгән акча түгел бу нәрсә. Мәсәлән, менә була ачыктан ачык әйткәндә, грант кысаларында әйтә буймы? Все аңлашылды, рәхмәт. Siz әйтеп киттегез, Шәриф Камалны пропаганда шактый эшлисез. Менә киләсе ел аның вафат булуына 80 ел дидегез бит инде. Менә масштабны сурайтыбрак сезнең тирәдә сездән музейдан ерак түгел Шәриф Камал урамы бар, бәлки шул урам белән бәйләп ничектер чаралар уздыру белән күбрәк башта халыкка чыгу максатында шул урамны да файдаланып булмыймы? Әйе, андый тәкъдимнәр яңгыраганы бар. Безнең Дәртмәнд турында безнең чаралар эшләгәндә, Дәртмәнд урамында бәлки берәр нәрсә эшләргәдер дигән тәкъдим бар иде. Мәсәлән, Дәртмәнд урамы Салманчыда урнашкан, мәсәлән. Безнең Тар бистәсендә Шәриф Камал урамы бар, әлбәттә. Әйе, яхшы идея. Безнең бу хакта уйлаган юк иде турыдан-туры рәвештә. Бәлки шунда гына әйберне керттербез. Шәриф Камалның менә үлеменә 80 ел киләсе елда безнең йорт белән турыдан-туры бәйле булган Нургали Сибат улы Надиевның туына 140 ел киләсе елда безнең инде күргәзмәләрдә, башка төрле чараларда булачак. Безнең әле өстә торган зур бер бурыч Шәриф Камалга багышланган документаль биографик җыентык әзерләү. Безнең милли музейда Шәриф Камалның тулы архивы саклана. Менә без шушы байлык нигезендә андый җыентык әзерләргә дигән максатны узган быел Шәриф Камалга багышланган түгәрәк өстәлдә әйтелгән иде ул. Ул безнең өстә тора. Без ул юнәлештә эшлибез, фәнни эзләнүләр барабыз. Безнең музейга инде 70 ел, әмма бу 70 ел эчендә барыбер Шәриф Камалның менә бу булган архивы тулысынча бар өйрәнеп бетмәгән төрле сәбәп арасында без менә бу башланган эшкә нокта куйра телибез, яңа документларны эзләү белән шөгыльләнәбез. Бер эшнең бер шул яктан бар, шул рәвештә бара инде. Шундый мәсьәлә бар, сез реалист булган менә бу язучылар турында безнең менә кызыл китапларда урнашкан, формалашкан бер фикер бар, билгеле бер мәгълүматлар бар, алар үзләре турында мифны тудырырга ярдәм иткәннәр автобиографиялар аркылы. Без кайбер мифларны җимерергә дә телибез. Без яңа аспектларны ачырга телибез бу шәхесләр турында. Чөнки алар без уйлаганнан күпкә катлаулырак, үзенчәлеклерәк кешеләр булганнар. Без инде бу эштә эшләргә телибез. Рәхмәт, хөрмәтле коллегалар, аңлаумыйча бүтән. Әлегә безнең сораулар юк, хөрмәтле кунаклар, сезгә икенче премияны матур итеп уздырырга катнашучылар күп булсын һәм яңадан очрашырга язсын. Хәерле мин көннәр барчагызга да. Сау булыгыз.